Сәлам Ермон һөйүселәр. Айгөл менән Алмаз һеҙҙе республикабыҙҙың иң моңло, Иң сәмле иң йәмле тапшырыуында сәләмләй. Сулплар телевизионерының конкурсын башлайбыҙ. Шулай итеп, Ермон һөйүсе дуҫтар, Без Сулплар бәйгеһенең 3-нче турын дәвам итәбез. тәүге 2 турҙа бәйгеселәр Өфөгә килеп, үҙҙәре теләгән йыр башҡарғайны. 3-нче турда без уларға ҡунаҡҡа барасаҡбыҙ. Һеҙҙе лә үҙебеҙ менән эйәртәбеҙ. Уларҙы йырлатырбыҙ ҙа, бейетербеҙ ҙә, һөйләтербеҙ ҙә, һәр яҡтан һынарбыҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. 3-нче турда 12 конкурсант ҡатнаша. Беҙ һәр тапшырыу һайын 2 бәйгесе менән танышып барасаҡбыҙ. Шулай итеп, бөгөн йәнә 2 конкурсант менән танышырбыҙ. Кемдәр улар? Ҡарайыҡ. Дүләйтеп шешәкәр эзмәдем, мин сезгә иң матур җыр эзләдем. Уйыны таптым тулған илемдән, моны ки оттым торгай телендән. Әйдәгез дусларым, җырлыйык бергә, иң матур җырганы сайлап кына, иң матур җырганы сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Җырлыйык бергә, иң матур җырганы сайлап кына, иң матур җырганы сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Килдем сезгә идем диңгез кишеп, сезне сагынып канатланып очып, кош канатлары түгел инемдән, җыр канатлары минем күңелдән. Әйдәгез дусларым, җырлыйык бергә, иң матур җырганы сайлап кына, иң матур җырганы сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дусларым, җырлыйык бергә, иң матур җырганы сайлап кына, иң матур җырганы сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дусларым, җырлыйык бергә, иң матур җырганы сайлап кына, иң матур җырганы сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дусларым, җырлыйык бергә, иң матур җырганы сайлап кына, иң матур җырганы сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Диана Яхина беҙҙең иң бәләкәс конкурсантыбыҙҙың береһе. Илеш районы Дөмәй мәктәбендә 1-нче класста уҡый. Бәләкәс кенә булһа ла шөғөлдәре бик күп. Йырлайды, бейейҙе, бик матур итеп һүрәттәр ҙә төшөрә. Ҡыҫҡаһы, хәҙер барыһын да үҙегеҙ күрерһегеҙ. Садитесь. Минем классымда 6 кеше, малайар 5 кенә, ә мин берәү. Ҡыйын, мин берәү булғас, малайар машиналар белән уйнай, ә миңә бер ҡурсаҡ та юҡ инде. 1-нче мәктәпкә кергәндә тегер мәктәп тишезе. Хәзер уҡый башлағас, бик нормальный инде. Яҡшы Самат уҡый, Рөстәм уҡый, мин уҡыйым и всё. Ныҡ язырға ашай, уҡырға да ашай. Ойназ белән ултырам. Ойназ башы шәләшмәй. Ну, әзерәк шәшәү, ну, бик шәшмәйҙе инде. Раз сюда, два сюда, повернись вокруг себя. Молодцы, сели. Иң беренче мәктәпкә кергәндә инде 2 җирдә утырадыр инде. Тегене артка карайдым, бер малай утыра инде. Кызлардан уяла икән, кызларны күргәч, елмая да елмая бит инде. Каша бит инде миндән.
Отырады, бітектік неме қошам екен деп. Қау самат болды енді. Бәләкейлер келіп қосылған жерге басарыз. Бабамға қыздар, сіз қыздар неге екі жаққа басыңыз. Іштейміз бұл движенияларына. Раз, два, три, четыре. Бұларны созып іштейміз, яра ма? Мен Диананың дәвәнисі бұлам. Идейін дол бәләки шықтан 3 яшынан бей башлады. Ике обайсы да жырлайлар битенде. Оларның жырларына мына сүзләрен әйтә бәләкейдән шулай бейдірие. Әзірек үсәт түшкәш инде біз аңарға бей салдық. Үйдә салабыз битенде, үйдә генә торгаштан. Аннан соң инде олы үзебезнең авыл сәхнәсенә чыгардык. Ул бик яратып башкара бейүләрне. Мен бәләке шаттанық бейім. Қазір алай кібік бейеумейм. Мен қазір әйбәт етіп бейеуім. Матур етіп клубқа бардым. Башта бәләке шақта үйді бейдірейім. Қазір мен үскеш бей башладым мұндай. Татар бейеусында. Русша бейеуім бейдік. Менім әне үйретер. Дәуәне үйретер. Менә опай бар инде. Дәвәни, әни, әтей, тағын қортәтей, дәвәтей, тағын нәнәй, тағын Илнар абай. Менә матур жарга инде. Антома қарышы шәргәл ширге инде. Мен де жарга жіберәм икән. Ау сөйлей башлаган, жарай башлаган, ау юздыра икән. Мен опайны яратам, мен белән уйнарга яратам. Аның исеме Илназ. Аңа 1 яшь. Опа, жалай баша инде. Шон әни бей, шуа мин беймекен. Шон рахаттан бей башай опаян. Жак булмадым мен бәләке чакта нуакыл булганмын. Мин яклаганмын да инде. Әние Сочига киткәннәр. Узак тордылар. Шуннан мин нуакыл булганмын. Минем апай бер ничек тә тормай иде. Кеше килсә, жалай башлай күрсә. Мен белән уйнайм икән. Мен нык яратам. Элдә ул бар. Мен нык яратам. Бизендерәм кайчагында мин аны. Илназ мине беркем дә әйтмәй. Мине дигән исә. Вообще әнне дия әтте дә әйтмәй. Мине дә әйтмәй. Ике тугаштыр инде. Сөйләшә башлар. Мин нык рәсемнәр төшерергә ярдәм. Бу Ильина. Бу әти белән әнәй. Бу Дәвәни белән Дәвәтей. Мин шулай төшердем, нык ярдәм төшерергә. Иң яраткан мультиклар менә минем. Аврора, иң яраткан мультигым. Аврора шундый кыз матур. Тагын нык җыештыра, ул куркмай, ул бер кешегә дә ышанмай. Нык әйбәт ул. Русалка. Ул нык йөзә дә киран аяклары килеп чыга.
Шунан ул йөри башлай. Кирегә русалкага әйләнәлмәй. Шунан мин үзем биядым карындашлар белән нык яратам. Шундай матур чәчкәләр белән төшкәнне. Шуны матур кыз төшкәнен. Үзе дә матур. Чәчкәләр дә тоткан нык матур. Рөстәм бар, Илина бар, Арина бар. Арина просто юк, у Себергә китте. Ана иярә тора, әле бош-бош кына. Алар минем дусларым өчесе дә. Мине киттене кысалас килә. Борын заманда яшәгән бер әби белән бабай. Аның песиәре булгандай, тагын этләре булгандай, тавыклары булгандай, бүтүсе дә булгандай, аларның сыйлары да, кәҗәләре дә. Бей сүзтө куйган бит инде әби уяуга. Шуннан иртәгә бабай әйткәндә иде, ашайбыз сүзтөне дигән, ала башлаган сүзтөне, теге уяуда сүзтө юкты бит инде. Песиә әйтәләр, без син ашамадыңмы ди? Юк, мин ашамадым ди. Юре әйтә бит инде песиә. Морт эт ашагандыр ул ди. Этне син ашамадыңмы ди? Ашамадым мин диде. Алдашамсың бит син диде дә, теге этте куып та җибәрделәр инде. Был безнең финалистыбыз Диана Яхина булды. Дуслар, әгәр һезгә Илеш кызы охшаһа, бәйләнештә фикерләрегезне языгыз. Лайктар